Без 100% әзер булмасак, сәхнәгә чыкмыйбыз. Хәзер без төп рольне башкаручы герой янына керәчәкбез. Сер итеп кенә әйтегез әле. Без белмибез бит. Нәрсә диде Фәрит абый? На, красавчик, молодец диде. Все. Хәзер пәйгамбәр янында басып торам. 15-16 июнь көннәрендә Кариев театры Йосыф спектакле премьерасын тәкъдим итәчәк. Ә бүген сәхнә әсәре журналистларга күрсәтелә. Спектакльгә нигез итеп Болгар чоры шагыйре Кол Галинең унөченче гасырда иҗат ителгән поэмасы алына. Татар халкының танылган әсәренә музыкаль-пластик куелыш аша яңа караш ташларга чакыра Кариев театры. Без дә премьерага әзерлекнең ничек узуын күреп, артистларның хәл-кичерешләре турында сорашып, баш режиссер, хореограф, композитор белән фикер алыштык. Хәзер барча белгәннәребезне сөйлгә сөйләп, безнең күргәннәребезне хәзер сез дә карый алачаксыз. Димәк, безнең иртәгә премьера көтелә. Нинди әсәр бу менә, сезнеңчә? Минемчә, бу бөтен кешегә дә таныш әсәр инде ул, поэма, анда риваять булып Кыйссаи Йосыф әсәрен бөтен бөтен кеше, татар, мөселман халкы белә кебек. Ләкин безнең спектакль ул тамашачыларга икенче яктан ачыла. Ягъни күбрәк без бу поэманың күбрәк аның фикеренә тән хәрәкәте белән музыка һәм инде Коръәннән булган ниндидер цитаталар кушып, көтелмәгән бер шундый спектакль тәкъдим итәчәкбез. Ни өчен кирәк? Күбрәк без бу катлаулы әсәрнең виртуаль сыйфатына, ягъни виртуаль укуны, яшьләр өчен виртуаль уку, виртуаль әлеге авыр, озын әсәрне укыр өчен виртуаль, әйтик, ниләр кирәк иде, картиналар. Бу очракта пластика, хореография, музыка, музыка һәм көтелмәгән ут, атмосфер, атмосфералар, теге көтелмәгән ут, ут атмосферасын куелган шуш картиналар. Менә шул өч, өч китны берләштергәннән соң көтелмәгән яңа әсәр туды, Йосыф әсәре, әсәре. Ничек сезнең әзерлекләр? Аллага шөкер, әйбәт бара. Борчылдырамы? Бераз бар инде дулкынлану. Ничек соң гомумән сезнең әзерлегегезне ничек бәялисез үзегез? Әзерлек, Аллага шөкер, әзер дип уйлыйбыз инде үзебезне, тырышабыз. 100 процент, әйе. Без 100 процент әзер булмасак, сәхнәгә чыкмыйбыз. Дин белән бәйле булган әсәрләр, гомумән, җиңел бирелми дип уйлыйм мин. Шуңа күрә бик ответственно без ул аңар карадык, ул әсәргә. Безнең анда рольләр, анда бит безнең биюләр, пластика, бөтен нәрсә бар. Әлбәттә, бөтен нәрсәне без төпләп, от и до эшли, эшли, менә шулай итеп эшләдек. Әйе. Дүрт. Дүрт ай кирәк болаймы? Дүрт ай чыгардык без бу спектакльне. Димәк, менә шушы спектакльне сәхнәгә куеп, ул чын-чынлап әзер дип әйтер өчен дүрт ай вакыт кирәк булды. Дүрт ай ул күпме, азмы? Менә башкалар белән чагыштырганда. Сер итеп кенә әйтегез әле. Без белмибез бит. Юк, мин уйлыйм, ул бик нормаль вакыт. Бер айда чыккан спектакльләр дә бар, ярты ел чыккан спектакльләр дә бар. Бу спектакль инде ул катлаулылыгы шунда, бу массовый спектакль. Күп э, безнең сәхнәләр масса белән эшләнә. Әле кеше күп булган саен теге синхронда булырга тиеш. Һәрбер кеше анда теге яшәргә дә, бер-берсен тоярга тиеш. Анда без күбәү шунлык белән авырлыгы шунда һәм инде, әлбәттә, ул дин турында булгач инде, диннең бит инде аның үзенең кануннары бар, шуңа күрә анда инде читкә нинди дә булса тайпылышлар ясау мөмкин түгел үз кануннарыннан. Шуңа күрә менә ул яклары четерекле булды. Без инде аны һәрберсен уйлап, һәрберсен җиренә җиткереп эшләргә тырыштык. Инде монда режиссерның да бик уйлануы да, Ул Коръән китапларын укуда, төрле хәзрәтләр белән киңәшләшүдә, хәзер хәзрәтләр Хәзрәтләр белән дә хәтта киңәшләштегезме? Әйе, андый, чөнки ул бит Коръәнгә кагылган. Бу бит, монда бит инде без Йосыф кыйссасы гына түгел, ә менә аның оригиналын алып теге күрсәтәбез. Бөеклеген, пәйгамбәрнең бөеклеген, бу бит инде мөселман дөньясының бәйрәменә багышлап куела. Шуңа күрә Монда инде менә шундый четерекле мәсьәләләр булды. Без инде аларны, Аллага шөкер, бөтенесен дә җиңеп, менә хәзер инде бүген шуның нәтиҗәсен күрәбез. Алла бирсә, күрсәтәбез. Уңышлы гына булсын. Инде үзебез бик теләп, бик яратып уйныйбыз. Ниндидер бер бу спектакль безнең өчен, ничек дип әйтим икән, менә ниндидер бер шундый яктылык, җылылык бирә торган спектакль. Шуңа күрә без аны шулхәтле теләп, шулхәтле менә теге русча әйткәндә трепет белән инде рухланып шулай башкарабыз. Алла бирса, барысы да әйбәт булыр дип өметләнәбез. Сезнең менә бу сәхнәләштерү эше күптәннән барамы? Ике ай дәверендә әлеге спектакль өстендә эшләргә туры килде. Иң беренче чиракта менә театрлар күбрәк драматургиягә бит инде безнең нык басым ясыйлар, ягъни диалоглар. Ә бу очракта, бу очракта без поэмадагы булган, әйтик, Шигъри юлларны, шулай ук Коръәндә булган цитаталарны бик әз кулландык һәм артистны, артисттан төп коралны алдык, ягъни текстларны арткарак чигендереп, күбрәк тән хәрәкәте, тән фикере, хореографияне күбрәк өстенлек биреп, бу авыр әсәрне яңадан яңадан уку булды. Хәзер без Төп рольне башкаручы герой янына керәчәкбез. Тук-тук-тук. Исәннәрмесез? Ничек сезнең хәлләрегез? Хәлләр әйбәт. Ну, предпремьерный мандраж дип әйтик, урысчалатып әйткәндә, менә шул бар. Дулкынландыра? Бик. Илсаф, сезнең өчен менә бу әсәрне өйрәнгәндә, сәхнәгә куйганда дип әйтик инде, әйме? Иң авыры нәрсә булды? Миңа бик авыр иде аңларга Йосыфны. Кеше буларак, ниндидер бер мифический персонаж түгел, ә менә кеше буларак аны аңларга, хис-кичерешләрен ничектер бераз тоемларга, чөнки ул әсәрдә булган вакыйгаларга карасаң, күз алдына китермәслек әйберләр очрый, бар. Һәм шуны ничектер артист буларак Кешелек сыйфатларына яткырып, аны сәхнәдән күрсәтү, минемчә, иң авыры шул. Ничек соң сезнең әзерлекләр, үзегезне әзер дип уйлыйсыз? Әзер, әзерлек әлбәттә бар. Менә ул теге әле менә әле генә пешкән ризыкны кешегә тәкъдим итәсең бит, менә шундый ощущениеләр әлегә. Гомумән, миңа менә мондый роль беренче тапкыр булгач, минем тәҗрибәмдә бу роль Хайран гына авыр бирелде, эзләнүләр, уйланулар процесслары бик күп озак барды. Ләкин шулай да менә эзли торгач, үз җимешләрен бирде, шундый тулы, матур роль барлыкка килде. Гомумән, менә кайда гына булсаң да, репетициядәме син, өйдәме син, эшлисеңме син, йоклыйсыңмы син, һаман башында роль, хәтта төнлә теге саташып яткан вакытлар да күп булды, йокламыйча. Властная женщина бит инде, менә шунысын табырга тырышасың инде аны. Мин үзем теге кечкенә генә кызлар, малайлар рольләре уйнагач моңарчы мондый роль җиңел бирелмәде инде. Премьера алдыннан кәефләр ничек? Нык шәп. Дулкынландырмыйсыз? Бераз бар инде, әлбәттә, без бит барысы кешеләр. Ә кеше дулкынлан, дулкынлана обычно. Бу әсәргә музыка иҗат итү авыр булдымы? Бәлки ләззәт һәм рәхәт булды дип әйтер, әйтсәк, дөресрәк булыр дип. Авыр чаклар да була, әлбәттә, чөнки иҗат итү ул үзеннән үзе бер катлаулы нәрсә, кызык нәрсә, төрлечә уза. Шуңа. Сезнеңчә, спектакльгә музыка шәп килеп чыктымы? Ну, үз иҗатыңны ничектер бәяләү, билгеләү, бераз ничектер уңайсызрак дип уйлыйм, шуңа күрә мин бер нәрсә дә әйтмим. Сезнең әтиегез киләме бүген? Ул бүген түгел, иртәгә килә бугай. Сез аның белән киңәшләштегезме, тыңлатып карадыгызмы? Ну, тыңлатып караган бар инде берничә. Ну, нормально, нормально. Нәрсә диде Фәрит абый? На, красавчик, молодец диде. Все. Ничек хәлләрегез? Яхшы әйбәт. Сез нинди рольне башкарачаксыз? Мин Якуб пәйгамбәр, Йосыфның әтисе. Мин хәзер пәйгамбәр янында басып торам. Ничек соң әзерлекләр? Әзерлекләр, Аллаһка шөкер, менә вакыт уза. Бу ике куелышта Йосыф идем, менә хәзер Якуб пәйгамбәр әтисен уйныйм. Менә күпмедер вакыт узган. Якуб пәйгамбәр роленә керү авыр булдымы? Юк, ул бер рольдә җиңел була алмый. Бер рольдә җиңел карасаң, ул җиңел килеп чыга. Ә миңа калса, мин һәрвакыт әйтәм инде аны, ул үзләштерү өлкәсендә бара әкренләп. Марат, бу спектакльгә биюләр кую авыр булдымы? Ну, не сказал бы, как бы это, что это было очень сложно, там трудно. Я вот ребятам сейчас уже передал, э, что это было увлекательное путешествие, вот, в которое мы все погрузились. Э, начиная с марта месяца мы работали, искали, занимались поиском каких-то э, интересных, необычных форм для меня и для актеров в том числе. Что вы сейчас вот делали, взявшись за руки, друг друга поддерживали? Это какая-то традиция? Да. Ну, это да, у них есть такая традиция. Вот, мы так сделали такой, так скажем, колодец чистой энергии, вот, и окунулись туда сейчас. Это помогает обычно? Ну, помогает, наверное, да, скорее всего. Потому что, я говорю, это мой вообще, в принципе, моя дебютная работа в Кариево как хореографа, балетмейстера, поэтому я думаю, то, что им это помогает. Сложно было с ними работать? Нет, работать было несложно. В принципе. У них сразу все получалось? Ну, как бы вообще идеи и формы, они рождались по ходу дела, и как бы даже вчера мы что-то добавляли, что-то убирали, поэтому здесь такой момент, то, что не было готового такого, так скажем, постановочного номера, как бы все в процессе рождалось.